Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында. Иде ясалган камыр ризыклары һәм башкалар Яршолыда чиратагы тапкыр Казан танк училищесына автобус оештырылды. Тиз һәм авыртусыз Яршолыда грипптан һәм COVID-19дан вакцинация дәвам итә. Җиләкләр азрак, кәбестә ваграк, ләкин алма һәм бал күбрәк авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатуны дәвам итәләр. Өйдә пешкән ризыклар һәм газлы сулар мобилизацияләнүчеләр шушы ризыкларны алып килүләрен сорыйлар. Яршолыдан Казан танк училищесына тагын автобус җибәрелде. 3 сәгать юлга китә һәм очрашуга да шул кадәр вакыт бирелә. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның хатыннары, әти-әниләре, балалары Казанга китәр алдыннан Чолтова телеканалының төшерү төркеме белән дә очрашты. Якшәмбе көн булуга карамастан күпләр инде иртәнге сәгать 5-кә кадәр Сара Садыйкова исемендәге концертлар залы янына җыелган. Чаллыдан Казанның танк училищесына 17 гаилә, барлыгы 34 кеше китте. Теге юлы без автобус белән шулай бардык, очраштык, 3 сәгать сөйләшеп утырдык. Бик сагынганбыз. Хәзер тагын барабыз. Мин улым янына барам, икенче тапкыр инде. Элек тегесендә воскресенье алып бардым внучканы. Менә хәзер улым минем внук бара, Самардан кайтты. Менә 9-нчы класстан укырга керде. Специально кайтты менә әтисе янына барырга. Ирләре, уллары, туганнары белән күрешергә мөмкинлек бирүдән тыш район администрацияләре хезмәткәрләре мобилизацияләнүчеләрнең һәрберсенең гаиләләрендә дә булган. Яршолы шәһәренең Автозавод районында барлык мобилизацияга узган гаиләләргә без ярдәм оештырдык. Барлык гаиләләрендә кирип, аларның хәлләрен сораштырып, нинди сораулар бар, нинди проблемалар бар. Барлык семьяга да үзебезнең база төзелде районда. Хәрби хезмәткә чакырылучылар әле Казанда булганда, мобилизацияләнүчеләрнең якыннары алар белән тагын очрашу мөмкинлеге булыр дип өметләнә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тиз һәм авыртуларсыз Чаллыда гриппка һәм COVID-19га каршы вакцинация һәм ревакцинация дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, иммунлаштыруны барлык өлкәннәр шифаханәләрендә һәм шәһәрнең бер сәүдә үзәгендә үтәргә мөмкин. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кемдер грипптан яки COVID-19дан прививка сайлау алдында турса, Рәнис Валиев бер юлы 2 прививка ясата. Чаллылы сүзләренчә, ел сайын иммунлаштыру аркасында гына ул бернинди дә авыруны йоктырмаган. Эштә без инде эшлибез кешеләр белән бит инде. Кешеләр белән эшләгәчтән шул ни профилактика, чтоб чирләмәскә. Шуңа жасыйбыз прививка ел сайын. Вакцинация алдыннан мәҗбүри медицина тикшерүе үткәрелә. Табиб рөхсәте белән генә грипптан һәм COVID-19дан 2 прививканы бер юлы ясатып була. Яңа коронавирус инфекциясеннән кул башына прививка ясатырга яисә назаль вакцина кулланырга була. Ел фасыллары алмашынганда һәр вакыт инфекцион авырулар арта, шуңа да табиблар үз сәламәтлеген турында алдан ук кайгыртырга киңәш итә. Бүгінгі күнде вакцинация коронавирустан, грипптан бергә бара. Бу 2 вакцинацияны бергә ясарга була һәм без бу вариантны үзебездә рекомендовать итәбез. Шуның өчен үзегезнең сәламәтлегегезне саклап калыгыз, профилактика өчен вакцинацияларны ясагыз. 3-нче шифаханәдә генә дә бер тәүлеккә беренче компонент белән 20-30, икенчесе белән 50-60 кешегә прививка ясала, шулай ук грипптан 50-60 кеше иммунлаштыру уза. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Чаллыдагы ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә республиканың иң яхшы коммерциячел булмаган оешмасы архивы республика конкурсында җиңү өчен 1 миллион сумлык сертификат тапшырды. Әлеге акчаларны медицина мәгълүматларын цифрлаштыруга юнәлдерү планлаштырыла. Татарстан Республикасы архив эше комитеты архивлар эшен оештыруны һәм документлар алып баруны җентекләп бәяләде. Аерым алганда белгечләр хастахана архивының ремонтлаган бинасы карады. Анда заманча янгын сөндерү порошогы системасы урнаштырылган. Барлык биналар янгынга каршы махсус ишекләр белән җиһазландырылган.
Санитар-экологик 2 айлық қысаларында ғымым шәһәрімесі өткәрілді. Онда 33 мыңнан артық кіші, 986 ұйышма һәм предприятия қатнашты. 118 біремлік техника жәлі бейтілді. Үмі барышында 1632 гектар территория тартылды, 166 тонна шүпшәр шығарылды, 506 ағаш һәм қуақ отыртылды. Территорияларны яфрақлардан, бұтақлардан һәм шүпшәрдан орындыру, қуақларны санитар кесу, бина фасадларында граффитины бітіру, тоқталыш комплекслары иғланларынан чистарту, контейнерларны һәм шүпшәрне җыештыру кебек чаралар башкарылды. Эшләр алга табада дәвам итәчәк. Шундай субботникларны уздырырга кирәк. Чөнки үзебезнең менә яраткан шәһәребезне моторлатып, шушы менә ашарның тотырга, чистартырга бездән башка тагын кем эшләргә тиеш инде аны. Без аны үрнәк булырга тиеш. Җиләкләр азрак, кәбестә ваграк, ләкин алма һәм бал күбрәк. Бу хакта Шол ТВ телеканалының төшерү төркеменә фермерлар һәм сатучылар сөйләде. Алар үз товарларын авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатуны дәвам итәләр. Узган шимбәдә Яршолыга 1300 тоннадан артык продукция китерелгән. География шулай ук киң. Актаныш, Тукай, Мамадыш, Сорман һәм башка районнар. Ярминкәдә сатучылар рецепт белән дә бүлешәләр, ризыкны ничек сакларга икәнлеге турында да сөйлиләр. Әйтик, Ралина Латыпова кыргый җиләк сата. Кара җиләк, нарат җиләге, мук җиләге. Шәһәрдәшебез аларны Киров районында җыя. Кызу булды август. Моңа су кирәк. Су булмаса, ул вак булачак. Шуның өчен менә вакрак ул. Аның каравы алма йылы булды дип билгелиләр бакчачылар. Сортлары да зуррак, уңыш дәрәҗәсе дә югарырак. Шуңа күрә бәяләрне дә киметергә туры килде. Әйтик, узган ел алмаларның килосы 240 сум иде. Быел 100 сумга сатып алырга мөмкин. Алмалар бик яхшы уңды, ире, матур, тәмле, татлы. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә көнне иртәнге 8-дән 15 сәгатькә кадәр эшләячәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сүзем белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Яршаллы Сарасадыкова исемендәге концертлар залында Салават концертлары 1, 2, 3 ноябрь көннәрендә 34 сезон тамашасы. Башлана 19 сәгатькә. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос» Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского». Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Bu Min ismli өр-яңа konsert programmasi bilan estraдаning ujirchisi Ilnat Farxullin Shollada 23 oktyabr Sarasadыкова ismidagi konsertlar zali. Biletlar bileton.ru saytida. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.